Hayırlı gün muhterem televizor караучылар. Бүгін атнаның ең қадірлі күні. Жұмға ертесінде сіздің белән эфирда мен Назым Сәфәров булырмын. Ул гомере буе Россия төбәкләре һәм чит илләр буйлап гастрольләрдә йөрде. Татар халкының гыйбрәтле язмышка душар булган вәкилләре белән еш очрашты. Шуңа күрә дә үз программасына милли аңны уята, җанга тынгылык бирми торган җырларны сайлады. Теләсә нинди җырга тотынмый, фақат үзенә килешле, үзенә тиешле, үзенә муафик җырларны гына сайлап ала дип әйткән аның турында Илһам ага Шакиров. Халык җырчысын без бүген студиягә кунак итеп чакырдык. Фән Гафис улы Вали Әхмәтов 1951 елның 18 гыйнварында Башкортстанның Шаран районы Хафис авылында туган. Уфа сәнгать училищесын Башкорт дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлеген тәмамлаган. Сәнгать училищесыннан соң Фәридә Кудашева һәм Бәхти Гайсинның концерт төркемендә 8 ел җырлый. Аннары үз төркемен оештырып, ил буенча гастрольләрен башлап җибәрә. 1970 елдан Туймазы мәдәният сарайында солист булып эшли. 1973-74 елларда Бүздәк районы мәдәният йортында хезмәт куя. 1979 елдан Башкорт дәүләт филармониясе солисты. 1995-2005 елларда Чаллының Болгар бию ансамбле җырчысы. Фән Вали Әхмәтов мәшһүр тальянчы да. Әрем исе әрем тәме, Сарманай, Герман көе, Ак каеннар безне какмаслар кебек халык яраткан җырларын тальян гармунда үзе уйнап, үзе җырлап, халык мәхәббәтен яулый. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Салават Юлаев ордены белән бүләкләнгән. Хайырлы көн, Әнәвай. Хайырлы көн, исәнмесез, саумысыз. Үтеп барышлы булса да вакыт тауып студиягә кунакка килү өчен бик зур рәхмәт беренчедән. Икенчедән, менә шуннан да мин белүемчә, әниегез сез тугач та кул чыгуыгызның кимчелек икәнен белгәннән соң, кендек әбисе аны булай дип җаваткан икән. Бу балага әле Казан һәм Уфа гына түгел, Мәскәүдә кул чабыр дигән. Менә бу кендек әбисенең фаразын күрәзәчлеген күрдеме, аңладымы әниегез сезнең тормышыгызда? Аңлады инде, әнкәй, мин инде пенсиягә чыккач, бераз пенсиядә яшәгәч кенә күрде сезнең бөтенесен шәхес булып формалашкан вакытыгызны. Күңеле булды инде, башта бик яратып бетермәгән иде. Җырчы эшмени инде ул дип. Кеше йоклаганда эшләп, кеше эшләгәндә йоклап, йөрисез инде башка торып дип туп-туры сүзле инде. Үзе гомер буе җир эшендә эшләгән кеше булар әйткәндә инде ул, әйме? 21 ел комбайнер булып эшләде. Хатын-кыз. Хатын-кыз. 44 елны утырдым улым, башта тракторда эшләгән 2 ел инде. Трактор әрүле артына безне сугыш күрсәтте инде безгә дип менә шулай әйтә торган иде инде. Хәзер 16 яшьлек кызлар үзе артыннан чынаякларында җуып куя белмиләр. Ә безгә эләкте сугыш, безне игәде дип менә шулай кат-кат әйтәдер. Нишләйсең инде заманасы шулай. Заманасына күрә буласы булган инде һәркемнең шулай. Сезнең туган йортта безне көтәләрдер. Көтәр кеше барда кайткалык. Әти картка күлмәк, әнкәйгә шәл. Күчтәнәскә тәмле чәй алдык дип җырлаган җыр сүзләрегез таш бәгырле кешеләрендә күңел иреткәндер заманында, әйме? Булды, бик күп сораулар белән чакырып, шул җырлаттылар инде, радио, телевидениедән бик каты бирделәр заманында инде. Башкортстанда яшәдем, әлдә шунда яшим инде. Әле ул җыр һаман сорыйлар, менә концертларда булам икән, шул җырыгызны җырлагыз дип. Дөньяны ямьлән дүгәл эшкерткәнсез димәк. Таш бәгырле кеше дә әгәр дә үзенең туган җирен исенә төшереп, әти-әнисен исенә төшереп, менә шу җырдан соң шалтыратып куналса да, күчтәнән шалып кайтырга мөмкинлеге булмаса икән дә, вакыты булмаса, әйме? Ул икенче бит инде бөтенләй. 25 ел кайтмаган улым кайтты диде. Бер Мамадышта бер әби шушы җырны тыңлаганда диде. Рәхмәт улым диде миңа. Җырның кеше. Кеше, шулай. Менә аннан соң сез бит Татарстанга Роберт Аби Миннуллин әйтмешли, көмеш телле гармоныгызда уйный. Инде халыкның күңелендә ынтылып барган, ярагаеп барган Герман киен җырлый Казанга килдегез, әйме? Шуның белән Татарстан тыңлаучысының күңеленә үттегез, әйме? Шулай булды инде. Аннан соң Сарманай, аннан соң башка җырлар бер артлы, әйме? Фәнә бу менә мондый җырларны кешенең бәгыренә үтерлек итеп, кастан чыгарлы итеп җырлар өчен нинди шарт булырга тиеш җырчыга? Сире нәрсәдә моның? Сире тавышында милли аһәң булырга тиеш, моң нигезендә аны кешенең күңелен
ана шулай жұмыс артып жибере торган тавышлы җырчы булырга кирәк. Шушы сеңдереп, кешенең йөрәгенә барып, күз яшь чыгарырга итеп җырлар өчен. Инде теге менә опера җырчыларның тавыш каты бит инде көчле. Алар без җырлаган җырларны безнеңчә җырлый алмыйлар. Без аларныкын җырлый алмыйбыз. Менә Алар икесе сәнгать инде. Менә шул халык өчен шундый җырлар эзләп, халык сүзләрен күбрәк халык җырларына, халык көйләренә кушып җырларга тырыштым инде мин. Бу герман җырының аның тарихы шулайрак инде ул 85 елны Бөек Җиңүнең 40 еллыгына Талиян гармон бәйрәме үткәрдек Башкортстанда. Анда 800дән артык кына ветеранлар килгән. Кайсының алар күбәле исәннәр уйный белгәннәре, белмәгәннәре дә бар бит әле. Уйный белгәннәре килде инде. Анда инде шушы сугышка китү күренешен эшләде режиссер. Без сугышка китәбез инде. Апалар, кызлар шунда җылы-җылы безне узатып калалар. Безгә җырлап китәргә җыр кирәк. Минем инде шул Сарманай, Әрмисәрем тәме, әлдә дуслар барлар дигән җырлар белән халыкка кирдем инде мин. Шуның композиторы Мөфтәдин Абый Галәҗевнең хатыны Фәрзән апа миңа бер көй уйнап күрсәтте. Менә бер бабай безнең авылда шулай итеп җырлап утырадыр, капка төбенә чыгып, талиянын алып, солдат итеп алдылар, билгә каеш салдылар, бәхетсезләрне алдылар, бәхетлеләр калдылар дип ди. Гел бер урында гына тапанган күк. Ни юк теге, кычкырып, йөрәккә бәреп, шуны талияннан эзли торгач шул теле килеп чыкты. Шушы килеп чыкты. Мөфтәдин абый, Фәрзән апа ишәү иҗат иткән җыр бу. Шуннан сүзләр эзләй башладым инде. Шуннан әнкәй бездә эшкә иртән киткәндә шундый куплет җырлыйдыр улым ди. Иртән искән таң җилләре агач башына тими, чәчәк кебек бу гомерем тын алган саен кими дип ди. Менә шушы җырны кертеп, аннан соң ул куплет төшеп калды. Аны икенче җырга күчердем. Аннан әйтә инде Салих абзый җырлап китте. Дип инде сугыштан кайта алмады дип. Безнең авыл капкалары ачык торсын япмагыз. Безнең газиз балаларны ятим дип какмагыз дип. Менә җырның кульминацияны җире шул. Шул җирдә халык җырлый башлый залда. Теге бирелеп тыңлыйлар да. Бу халыктан җыелган җавһәрләр. Халыктан җыеп. Уйлап чыгарган түгел. Түгел, бу шагыйрь сүзләре түгел. Кайсы авылдан инде җыр җырлап киттеләр, инде куплет җырлап киттеләр дип сорашу бирдем мин гастрольдә йөргәндә. Шуны җыелды инде, 7 куплетка барып җитте. Ана шушы герман җыры шулай килеп туды. Халык җыры инде ул дип без аны теге минеке синеке ни кирәкме бит инде теге шулай кирип китте. Инде әйткәнем дә бар, интервьюларда Татарстанда 6 дәүләт наградасы бирде шушы җыр миңа. Менә шушы. Бу сезнең визит карточкагыз инде. Визитный карточка бу җыры. Ул Илһам абый Арчада бер авылда Сабантуйда җырладым да, халык инде күтәрелеп бәрелде дип әйтергә кирәк. Кул чабалар килеп кочаклап алалар, олы кешеләр инде сугыш балалары бит инде сугышны күргән буын. Шулай иттереп тыңлап утырды. Җир шарында соңгы бомба, соңгы пуля бетми торып, энем бу җырың әле синең отставка чыкмый икән әле диде. Тоттан шушы җыр әле сине күп еллар туйдырачак диде. Менә аның алтын сүзләре Илһам абый. Бомбаларның, пуляларның әле бүгенгә дә тыңланы юк име? Шулай. Кызганычка каршы. Кызганычка каршы дип әйтергә кирәк. Сез шактый вакыт тагын бер легендар җырчыбыз Фәридә Кудашеваның төркемендә җырлагансыз. Берәр нәрсә өйрәттеме? Фәридә апа бик күп әйберләргә өйрәтте. Җырны ничек иттереп халыкка җиткерә, ничек итеп халыкның күңеленә кертергә. Менә ул аңласаң гына инде аның әйткән сүзләрен тормышка ашырга тырышып бардым инде мин. Хәзер үзем шуны яшьләргә өйрәтәлем, шушы алар әйткән сүзне. Йөрәктән чыкса гына йөрәккә барып керә. Әле менә җырлаган җырың йөрәктән чыкмады бит синең. Менә шул җирне шулай әйтсәң йөрәккә керә башлый дип моны туктатып юлында күрсәтәдер, әйтеп тә күрсәтәдер җырлап. Ул бит театрал бетергән, академия театрында артистка булып эшләгән кеше, ул сүзнең әйтелешен, мәгънәсен нык белә торган кеше. Мин һәрбер җырчыга 1-2 ел булса да сәхнә теле дәресе үткәрерим дип, әйтә белмиләр бит дип. Менә шулар ул үзе шәйнәп каптырып һәрбер сүзне җырның. Халык бит инде тагын нәрсә әйтер микән дип тыңда алмый тыңлап тора бит, авызына карап. Фәридә апа шулай инде. Менә шундый дәрәҗәгә җитәргә кирәк дип халыкның җырның эченә кереп, шунда җырга кирәк ичендә.
Шунда гана Шул хистерне кичерергә кирәк, әйме? Әйе, җырның ичендәге теге истәлеген бирәсең шулай. Шулай булмаса аны җырлап торасы да юк. И шуны әйтәләрдәй дәрәҗәгә җитәр өчен күп эшләргә кирәк. Күп эзләнергә, күп табарга. Мин үзем шулай дим инде. Илһам абый тагын сезнең турыда булып әйткән икән вакытында. Казакстанда үзе думбрада уйнап, үзе җырлаучыны акын, Азербайҗанда саз дигән уен коралында үзе уйнап, үзе җырлаучыны ашук диләр. Буларның һәр икесе дә халык җырчысы дигән аңлата. Безнең халык җырчыбыз, халык артисты Фән Вәлиәхмәтов була инде дигән. Бу шуннан да теге легендар җырчының сезгә карата бирелгән иң зур бәясе. Бәясе, ул ничектер якын итте ул мине. Менә аның белән сөйләшеп сүз дә табадырбыз, теге уртак фикергә дә киләдер. Танагандыр инде ул, Танып тор инде, ул бит белгәндер инде, кая хәтле барып җитәр бу җигет дип. Фән абыяннан соң сез сәхнәгә ул җырыгыз белән килүенең тагын бер сәбәбе бар аның герман көе белән сез тальян гармун белән үзегез уйнап үзегез җырладыгыз. Тальян гармунны сез сәхнәгә зур сәхнәгә мендегез дип әйтәләр. Мин алып чыгышы мин инде аны җыр белән бергә. Ул тальяныгызны тарихы бармы? Ул тальян бит инде татарның жаны, шуннан да. Теге мин белүемчә 5 планкалы тальянка була әле, булмы? Аның 2 планкалысы да бар инде, аны тавышы не була, слабый була бит инде. 5 планкалар гөрләп тора инде, әйбәт була. Аны ясаучысыннан да тора, теленә кагуыннан да тора бит инде, киләүеннән да тора. Материалдан ясауыннан да тора, әйме? Барса да. Күрекнең ничек йөрүе, аны әле ниләре те корпусы нинди агачтан булудан итә. Жүкәдән ясасаң, жотада куя тавышны китми ситкә. Монда теге ак чыршыдан ясыйдыр ул корпусларын Зидияр абый мәрхүм. Үзе безнең милләттән булмаса да, әйме? Әйе, менә күпме татарга тальян гармон ясап китте ул. Урны җмакта булсын. Урны җмакта булсын дип мин гел интервьюларда гел аны шулай искалам. Рухы шат булсын. Әйе, 10 ел Шарлада бергә яшәү бәхетенә ирештек. Гел керәдерим кырына. Зидияр Махияров, әйме? Әйе, Зидияр Махияров, әйе. 7 бала булып, 7 январда дөньяга килгәч, әнисаны 7 яр дип исем кушып, бу шуннан киткән. 7 яр, Зидияр. Шулай итеп. Үзе шулай сөйләдер инде. Ул Тәтешле район, Салават Хатхатынов, Хания Фәрхи районы. Тәтешле дигән район, Башкортстанның, әйе. Менә шундай. Аннан соң бит сез тик ята торган кеше түгел, Фән абый. Сез һәр вакытта нидер мөгез чыгарасыз, әйме? Уйлап чыгарасыз, кеше артыннан бара торган кеше түгел сез. Үзегез яшәгән районда, ялгышмасам, үзем җырлыйм, үзем уйныйм дигән конкурста үткәргән икәнсез заманында. Үземнең районда түгел, Туймаз районында. Фәнир Галимов дигән дустым бар бит инде минем. Ул мәгълүм кеше безгә. Мәгълүм инде улай. Ул конгресста монда Васил сәнгатькә кеше үзе дә, әйме? Ул көйләр яза, җырлар яза, менә әле әйтеп алдыгыз бит. Әти картка күлмәгән көйшәл. Аның җыры бит ул. Аның көе. Шәһразаев үз канат астына алганның, шунда бергә йөриләр инделәр. Ул нидә инде. Ул инде сәләт лагере ачып җибәрде, бабай утары оештырды. Безнең бик матур җирдә шундый күңелле, татарлыкны саклау өчен бик зур эшләр эшләгән берсе инде. Бик күбәе, шулай. Менә ул соравымның төбендә бу әйтә. Менә шуннан да ул зур нәрсә бит инде. Үзе уйнап, үзе җырлаучы кеше ул берчә сирәк күренеш, әйме? Бит кеше андый эшне булдыра алмый. Менә сез шул бәйгене үткәргәннән соң аны даими итү турында уйлаганыгыз булмадымы? Или ул андай мөмкинлек юкмы хәзер? Бүгенге заманда. 18 елны үткәрдек Казанда, ул инде Всероссийскийга керттеләр инде аны. И шуннан ковид китте бит инде. Битте, шуннан бирле менә әле былтыр 3нче ел нитеп караганык, Түбән Камада үткәрәбез дип. Килергә теләүчеләр юк, теге куркалар ширедән. Менә шул әйбер тоткарлап тора, бәлки яңадан башлап җибәрбез. Бу зәхмәтләр әзрәк арттарак калса инде. Әйе. Инде безнең теләк шул яшьләргә биреп калдыру, минем үземнең шәхсән теләгем инде. Үзе уйнап, үзе җырлап, минем эшемне дәвам итсен иде. Мин үзем генә бит. Ул җырчылар да күп, гармунчылар да күп, артистлар да күп, биючеләр да күп. Аерым. Мин бер үзем, миңа кыен. Миннән әйбәт уйнап җырлаган кеше дә юк, миннән начар уйнап җырлаган кеше дә юк. Конкурент юк, ярышырда ни юк. Һәм заманасы да шундый китте, әйме? Шулайга китте, гармунда бит. Техника нәрсә алыштыра башлады, әйме? Музыка өлкәсендә, җыр өлкәсендә. Шулай. Гармунда бит анда я бар, я юк син. Шулай инде. Әйе. Ул теге начар уйнап әйбәт җырлап булмый. Әйбәт уйнап начар җырлап та булмый. Анда менә бергә барырга кирәк. 50 на 50 дибез инде.
Һәм абый сез үзегез бит гармунда ялгышмасам әлеге дә баягы соңрак өйрәнгәнсез уйнарга. 30 яшьтә. Шулай инде бармагың жоқ маташма дип миңа әйтеп тордылар. Мин һаман Кимчелегеңә төртеп гел йөрәккә төртеп тордылар инде. Шуннан мәктәптә укыганда гармун алдылар, интернетта торадыр кыш көне инде. Шуннан шул гармунны алып чыгып төнне кухня ягына кирип калган укучылар юклый бит инде. Мен тарткалап сузгалап чыкты инде. Аннан ки чыгып китте хрумка гармунда. Үҗәтлек инде бу. Үҗәтлек инде докажу сезгә дип теге. Шуннан аны кайбер әйтте инде, рәнҗеттек заманында эш бармакта түгел икән, йөрәктә икән, энем гафу ит инде дип әйткәләделәр. Нишлисең инде? Без яңгыш юлда булганбыз дип. Берсе даже гармонын бүләк итте миңа. Мин бу гармонга бүтән тотымый булай дип та уйнап калам мин ул гармонда дип. Мин теге шомарган инде. Бәя бит инде. Бәя инде үзе бит алай уйный алмады инде. Ике куллы булса да. Сездән дә бәхетле кеше юк шикелле читтән караганда. Фәнабай. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты име. Зур исем бит инде ул, халык таныган. Зур исем ул. Шуннан соң Салават Юлаев ордены кавалеры, Дуслык ордены кавалеры безнең Татарстаннан име. Медальләр бик күп инде. Шуннан соң эш улыгызны үстергәнсез, әзмәвидә үзегез шикелле име. Хатыныгыз белән Аллага шөкер ярты гасырга якын бергә яшисез име. Үзегез салган җыртта яшисез. Киләсе елга менә нинде? 24-нче елны 50 ел була хатын. 50 ел яши башлаган. Субханалла име. Менә яши башлаганга хатын. Менә эх дигән тормышта үкенерлек менә күңелдә булып та үтәлми калган берәр төрле хыялыгыз калмадымы? Хыял шул менә мин Икарада районда туган кеше. Ни башкортта теге менә шул нитеп китәлмәдем мин тел аркасында, тегеләрнең кысу аркасында. Ни Казанга ныклап якынайып Казан җырчысы булып китәлмәдем. Менә Икарада йөрү. Ләкин икесенә дә шулай ул, ну теге югаррак та бәлки Татарстанда яшәсәм анда туган булсам исемнәргә дә нигә дә лаек булган булыр идем инде. Миңа калса исемдә түгел Хикмәт Фәнабай, сезнең тавышыгызны, сезнең моңыгызны үзегез әйтмешли аңламаган, шуны аңлаганнан соң җыламаган кеше сирәктер ул. Шуңа күрә җыр, сез дөрес әйткәнсез, җыр ул халыкның җаны. Шул җырны җыр чын җыр булса әлбәттә. Җиренә җиткер башкарылса. Шулай, дөрес. Йөрәктән чыкса. Тапшыруыбыз азагына якынлаша. Безнең Марсель Пруст сорауларына күчәбез гадәти. Хатын кызлардагы нинди сыйфатны асыл сыйфатларны? Хатын кызларда бей менә 50 ел яшәгәч беләсең инде ул менә хатын минем көтеп торды инде төрле сүзләр ишеттерделәр ул бит артист халкын бик күп сөйлиләр бит инде. Марсана да түзде инде. Сабырлык име? Сабырлыгына хатын кыз сабыр булсын иде. Ул инде бик сирәгенә бала тапмый бит инде, бала да табалар, бөтен эшне дә эшлиләр. Менә сабырлык, шадамлыкка өндәрим бөтенесен. Ирне иритебрәк, кадерләбрәк яшәсеннәр иде. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Үз туган илеңдә, үз туган телеңдә җырлау инде мин җырчы буларак әйтәм инде, һәм инде халкыңа кирәк булып шул эштә эшлисең икән, яшәү минем максат шушы. Иң зур бәхет шулдыр дип уйлыйм. Әлегә хәтле бу эшне мин инде бу хәстәрне дигәндәй тыеп тордым, тыеп яшим һаман. Мин әле шуңа әйтәм инде, иң зур бәхет шул. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Ялкаулык, ялагайлык, икейөзлелек, менә шул аны күпләр шулай дип әйтәдер инде. Мин шул фикердә инде. Тормыш девизыгыз нинди? Менә дип яшәдегез. Менә һаман шул теге берәр җыр калдырасы килә. Тагы да шул герман җырлары күк, менә шул теге Сарманай, Сагындыра туган як дигән җырлар минем бик нык заманда яңгырады бит инде. Әллә дуслар бар әле менә шундый халык күңеленә кереп, табыннарда шул минем җырларны җырлап утырсалар, юк кауып калган булып ятларга китәсең бит. Менә аларны инде табыннарда күп җырладылар. Менә шундайрак бер-ике җыр тагын җырлап халык күңеленә кертеп калдырасы килә. Амин шулай булсын Фәнабай. Халыкның җанына үтә торган җырлар җиткергән насыйп булсын Аллаһ Тәгалә. Татарның җаны җыр диге. Безнең бүгенге кунагыбыз Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Фәнага Вәлиәхмәтов. Әлбәттә бөтен кешеләр җырчы булып бетә алмый, ләкин шул җырны аңлар дәрәҗәгә җитеп яшәргә ясай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.